Еще әйтәһең, чит яктан киләләр дә безнең кызлар да булыр. Алдама. Безнең кызларды безнең халык үзе боза. Авылда әйбәт, шуны 12-дә, 9 класста, 7 класста йөргән кызларды килеп, икенче милләт халкы бозмай, үзе безнең шул ук башкортлар әйбәт. Эсереп, нитеп, хәйпаштырып, нитеп, шунда бозып куялар, субханалла. Һәм данын сыгаралар өчен, мана тагы бозып куялар, өчен данын сыгаралар, мин түгене бактым, мин моны бактым дип, субханалла. Һәм ул кызга уже уят була баштай ул авылда яшәрә. Шан ситкә сыгып китә, шан ситтә, опять-таки, справканы әйтәләр дә, шанада, алмайм аны дип әйтәләр дә, шан алар икенче халык белән йөри баштайлар. Шулай бит, шулай. Не мен дөнья күрмәгән бер манка малай дип уйлыйм. Малай түгел ул. Поэтому авылда кызларда кем булса, так үзебезнең халык булса. Әгәр үзебезнең халык ихтирам итһә, аларны берәү лә булмай. Вот. Дөрес булмай ул, бөтен мәлә килмешәкләрдә генә гаепләү. Үзебезнең халык охой, тоже ана.